إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Мөгаллим Сәни дәресләрен дәвам итәбез. Безнең бүген 5 дәрес. Без бүген яңа Т хәрефе белән танышырбыз. Гарәп телендә ике Т хәрефе бар. Берсе калын укыла, берсе инде йомшак әйтелә. Без аны хәзер менә язып үтәрбез. Шундый смайлик кебек, җырык авызда ике күз. Бу безнең йомшак Т хәрефе. Ул безнең инде башта менә шулай языла ике нокта белән. Уртада бары тик менә шулай итеп күтәртеп кенә җибәрәбез. Һәм ахырдан менә болай итеп язып куябыз. Тә, ти, ту. Ике нокта Т хәрефе. Әгәр дә инде уртада икән, шулай ук ике нокта. Ә ахырдан инде килә менә шулай итеп. Йомшак укыла Т, ти, ту. Бутамаска кирәк. Ике нокталы икән, ул безнең йомшак Т хәрефе. Әйдә, кабатлап китик әле. Хәрәкә фәтхә. Монсы кесра, монсы дамма. Шулай бит? Фәтхә, кесра, дамма. Дамма, кесра, фәтхә. Исемнәрен белү бик мөһим. Фәтхә инде ә, кәсра и, дамма у. Тә, ти, ту. Әйдәгез, мәсәлән, бер сүзне карап китик әле. Тә, мә, ру дигән анда сезнең. Шулай бит? Т хәрефе, М хәрефе, Р хәрефе. Тәмәру. Тәмәру финник. Хөрмә дип авыз ачабыз бит ифтар кылганда, шулай бит мәчетләрдә. Сөннәт тә булып тора безнең нәрсә белән? Шушы финник белән авыз ачарга. Чөнки Пәйгамбер саллаллаху әйткән, сәхәрне ди, ифтарны ди, финник белән кылыгыз дигән. Авыз ачыгыз, Уразадан чыкканда, ифтар кылганда тәмар белән, финик белән. Әгәр дә финик булмаса инде, су белән, тәмар. Хәзер менә китапларга карап, шушы сүзләрне инде карап китербез. Тә, ти, ту. Карагыз. Мәт, мәт, мәт. Мит, мит, мит. Мут, мут, мут. Әмит, әмит, әмит. Тәмәру, тәмәру, тәмәру. Финник, шулай бит? Тәриру, тәриру, тәриру. Тә, ри, ру. Зур тә. Зур тә. Зур тә. Ахырда килде шулай бит. Зур тә. Зур ти кәсрә белән. Зур ти. Зур ти. Мәрарту. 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 Мәрар ти. Мәрар ти. Мәрар ти. Умир ту. Умир ту. Умир ту. Әмәр ти. Әмәр ти. Әмәр ти. Әмәрат. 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 Әмәртум. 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 Умиртум. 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 Мәрартум. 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 Муриртум. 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 Хәзер безгә дәфтәребезне алып, шушы Т хәрефен язып чыгарга кирәк бер юл. Шуннан соң инде менә башта килә торган Т хәрефен язып чыгабыз. Тә, тә дип. Уртада языла торган Т хәрефен язып чыгабыз икенче юл. Ти, ти дип. Һәм ахырдан килә торган Т хәрефен ту, ту дип язып чыгабыз. Аннан соң инде һәрбер менә шушында язылган мәтне, мәт, мәт, мәт бер юл язып чыгабыз. Аннан соң мит, мит, мит икенче юл язып чыгабыз. Шуннан соң мут, мут, мут өченче юл язып чыгабыз. Әмит һәм шулай дәвам итеп бөтенесен инде язып чыгабыз. Ялкауланырга ярамый, чөнки әгәр дә шулай язып, күп итеп укып эшләмәсәк, без моны өйрәнә алмыйбыз. Һәм шушы Т хәрефен инде 15-20 тапкыр укырга кирәк. Әмма оныттырга ярамый алдагы хәрефләрне дә укырга. Чөнки көн саен, мәсәлән, боларны бит инде күп итеп яздыгыз, өйрәндегез, 15, 20, 30, 40, 50 тапкыр укыдыгыз, шулай бит. Монысын инде шулай ха күп итеп укыйсыз Т хәрефен. Ә боларын инде бер 5-10 тапкыр гына укып, кабатлап чыгарга кирәк. Әйе, башта авыр, аннары инде ияләнгәч, шулай йөгереп кенә укыячаксыз. Күбрәк укыган саен аннары йөгереп кенә укыйсыз. Тә, ти, ту, мәт, мит, мут, әмит, тәмару, тәриру, зур тә, зур ти, марарту, марарти, умирту, әмарти, әмарат, әмартум, умиртум, марартум, муриртум. Ягъни күп укыган саен шомарасың һәм инде җиңелрәк барачаксың, җиңелрәк укыячаксың. Димәк, бүгенге дәрестән шушы смайлик, ике күз, җырык авыз, ул безнең булы Т хәрефе. Һәм нинди яңа сүз өйрәндек? Тәмару, тәмар, тәмар, финник, хөрмә, авыз ача торган сөннәт булып тора. Менә Рамазан аенда бит инде Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте, иң хәерле сәхәр шушы тәмар, финник ашалган сәхәр диде. Һәм шулай ифтарда да Иң хәерле ифтар нәрсә? Тәмар белән финник белән ачылган. Шуңа күрә безнең бит инде Рамазан ае җитү белән мөселманнар күп итеп шушы хөрмәләрне, финникларны алып куялар. Авыз ачырга да һәм инде сәхәрдә дә ашарга да. Шуңа күрә әгәр дә инде хәерле финник белән авыз ачабыз икән, шулай бит инде безнең инде шушы әҗер булачак пәйгамбер саллаллаху алейһи сөннәтен үтәгән өчен тәмар финни. Аллаһ Тәгалә һидәят тәүфик бирсен ие, шушы хәрефне инде әйбәтләп истә калдырырга, укырга һәм Аллаһ Тәгалә безгә җиңеләйтсен Коръәнне дөрес итеп укырга өйрәнергә. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк.